Гадәттә шүплеккә шүп шарны алып киләләр, ә Прости авыл янындагы полигонда аны машиналарга төйләр. Шул рәвешле бу урынны рекультивациягә әзерлиләр. Барлыгы 16 гектар мәйдандагы иске шүплектән калдыклар чыгару эше башкарыла. Ул барлыгы 450 мең кубны тәшкил итәчәк. Калдыклар сортларга аерыла. Менә мәсәлән, иске автомобиль шиналары махсус предприятиедә утилләштереләчәк. Шүплекне чистартып күмү экология илкүләм проекты буенча тормышка ашырыла. Аның өчен бюджеттан 740 миллион сум акча тотылачак. Бүгенге көндә 28 техника эшли, 20 кеше эшли. Бүгенге көнгә 532 тонна җибәрдек утильный покрышкалар, резинотехнические изделиялар. Резина айырып алынганнан соң калдыклар махсус әзерләнгән чокырга күмеләчәк. Эш барышын республиканың табигать байлыклары һәм экология министрлыгы үз контролендә тота. Здесь по территории свалки установлены камеры. Безнең бирдә бөтен территория буенча күзәтү камералары урнаштырылган. Рекультивация барышын онлайн күзәтеп торабыз. 2 елга планлаштырылган проектның төп эшләре быел тәмамланырга тиеш. Бу шүплекнең тарихы катлаулы. 2 ел элек аңа ут кабып ул якын тирә авылларын төтөнгә күмгән иде. Сәнәгать калдыклары булганлыктан җирле халык сулый торган һава өчен борчылды. Алар монда шүп төяп килүче машиналарны кертмичә торды. Конечно, сложно переоценить тот вклад, который будет сделан после того, как... Моңа кадәр бу шүплектән һавага да, туфракка да зыянлы матдәләр чыгып ята иде. Хәзер бу хәл туктатылачак. Бу ел шүплекнең 36 мең куб өлешен чистартып күмү планлаштырылган. Киләсе елга әлеге калдыклар чыкыр урынына агачлар утыртылган калкулык барлыкка киләчәк. Түбән Кама районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.